Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында. Йорчолыда 2-нче Бүтін Россия фәнни-гамәли конференция узды. Авыл мәктәбе укытучылары нинди проблемалар белән очрашалар һәм аларны ничек хәл итәргә? Йорчолы педагогика университетында 2-нче Бүтін Россия фәнни-гамәли конференция узды. Чарада 30-дан артык авыл мәктәбе укытучысы катнашты. Алар нинди проблемалар белән очрашалар һәм аларны ничек хәл итәргә? Тулырак киләсе сюжетта сөйләрбез. Гүзәл Низамова педагогикада 20 елдан артык. Хәзер ул Баулы районында күпфункцияле укытучы. Инглиз телен укыта, башлангыч сыйныф җитәкчесе, шулай ук мәктәп завучы булып эшли. Аның сүзләренә караганда, аларның мәктәбе техник яктан яхшы җиһазландырылган, әмма инженер сыйфатлары җитмәү сизелә. 2027 елда аларда үсеш ноктасын ачу робототехника юнәлеше планлаштырыла. Робототехника фәне безнең мәктәптә дә булыр дип өметләнәм. Укучыларга, робототехника укучыларга алдагы тормышларында да ярдәм итер дип уйлыйм. Уңышлы кешеләр булырлар дип өметләнәм. Авыл педагоглары эшенең төп билгеләмәләре, төрле яшьтәге укучылар сыйныфлары, мәгълүмат һәм цифрлы грамоталыкның түбән дәрәҗәсе, квалификация күтәрү ресурслары чикле булу, авыл мәктәбендә эшләргә әзерлекнең җитәрлек дәрәҗәдә булмавы. Учитель в сельской школе должен большими компетенциями и ввиду нехватки по штатному расписанию, по количеству учителей. Поэтому задача возлагается на одного педагога преподавать несколько дисциплин. Ләкин проблеманы хәл итү юллары бар. Хәзер студентлар бер юлы 2 профиль буенча педагогик белем ала һәм димәк 2 дисциплинаны укыта алачак. Вакыт таләпләренә җавап бирергә әзер булган күпфункцияле укытучы әзерләү бурычы тора. Шуңа күрә Татарстанда быел 173 психологик педагогик класс ачылган. Белемнәрен дип әйтәм инде, бүген алган компетенцияларын яңадан да тулыландырыр дип әйтеп шунасым килә. Республикада барлыгы 848 авыл мәктәбе бар. Бу Татарстанның барлык мәктәпләренең 60%. Күрсәткеч югары һәм аерым игътибар таләп итә, дип билгеләп үттеләр Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгында. Лилия Гатина, Диана Малярова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Студентлар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Шул уңайдан Йорчолы дәүләт педагогика университетында мэр Ноэль Мәхдиев белән берлектә хәрби форма тарихы дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Анда Россия император армиясе чорыннан алып Россия Федерациясе кораллы көчләренә кадәр хәрби униформа эволюциясе тәкъдим ителә. Күргәзмәдә минем хезмәттәшем дә булды. Хәзер Чаллы дәүләт педагогика университетында патриотик көйләр яңгырый. Вуз диварларында хәрби форма тарихы, хәрби тарихи күргәзмәсен ачу тантанасы узды. Тарих-география факультеты студентлары әлеге проектны Росмолодежи грант ярдәме белән тормышка ашыра алган. Эта выставка посвящена истории военной формы. Мы ее писали, поскольку она действительно уникальна по всей республике. Скорее всего, такой нигде не найти. И мы решили, что попробовать все-таки стоит. Эшләп карау чыннан да кирәк. Күргәзмәдә Россия император армиясе чорыннан бирле хәрби униформаның 12 экспонаты. Шулай ук Россия Федерациясе кораллары көчләренең заманча униформасы тәкъдим ителгән. Образца 1941 года. Звание, в отличие от современной формы, не располагается не на погонах, а на петличках. На петличках, которые располагается, собственно, само звание, это геометрическая фигура. В данном случае она называется шпала. Проект автор аңлатканча экспонатларның бер өлешендә яңгыратылган хәрби форма, оригинал экспонатларны аларга музейлар биргән. Минемчә, безнең дәүләтнең тарихын өйрәнү һәрбер кеше өчен тормыштагы төп максатларның берсе булырга тиеш. Күргәзмәне ачу тантанасында шәһәр мэры Ноэль Мәхдиев та катнашты. Ул студентларны Халыкара студентлар көне белән тәбрик итте. Лилия Гатина, Кристина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллыдан китмичә дә ерак көн чыгыш деликатесларын татып карарга мөмкин. Шәһәрдә янәдән Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе эшләвен дәвам итә. Файдалы продукцияны Green сәүдә үзәгенең беренче катында алырга була. Керү Автозавод проспекты ягыннан.
Нерка ак балык, тунец һәм балыкларның тагын 30-дан артык төре, шулай ук кызыл уылдык. Чаллы халкын диңгез деликатеслары павильонына Камчатка балыгы һәм уылдыгы ярминкәсенә чакыралар. Салкын һәм кайнар ысул белән ысланган балык бик күп микроэлементларга бай һәм аеруча бу вакытта организм өчен дә бик файдалы. Сатып алучылар арасында чавыча да зур популярлыкка ия. Это чавыча, это гордость Камчатского края. Это рыба дикая, не выращенная, она богата витаминами и микроэлементами. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. В ассортименте есть чавыча слабосоленая, филе копченое, балык чавычи. Уылдык та файдалы үзләкләргә ия. Аның составында бар тик уылдык һәм туз. Бу тәмле һәм табигый продукт бәйрәм өстәлендә мактаулы урынны алачак. В советское время мы кушали эту рыбу и в студенческие годы, и работали, когда достаточно дешево было. Ну, а на пенсии пришли попробовать, еще придем. Муж все время покупает, а теперь я ему делаю подарок. И чавычу купила, и белорыбец купил. Все, что он захотел. Очень вкусная рыба, чавыча, икра, холодного, горячего чавыча. Все вкусно. Камчатка деликатесларын 19 ноябрьгә кадәр татып карау мөмкинлеге бар. Сату Крин сәүдә үзәгендә беренче катта бара. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 14 по 19 ноября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. 15 декабря. ДК КамАЗ. Легендарный мюзикл «Призрак оперы». Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru.